Hürmetli radyo dinləyicilər, hazır biz sizin ixtibarga Bika Rahimovanın Әткәй мише дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Аны сез Зөһрә Шакирҗан башкаруында ишетерсез. Бер җәйне Гөлмәрьям туган авылына кайтканда, әнисеннән калган мишне сүтеп ташлаганнар иде. Абыйсы Багыйс иске кирпечләрне чистартып, кырып, яр-ялы булар. Сөяк кебек. Яңа мишнең нигезенә төзәргә шәп дисә дә, хатыны Фәридә белән улы Зинур исен киткән иске чикмәнгә дигәндәй, «Куй, яңаларын нигә алдык соң? Маташма юк белән чыгарып түгәбез» дип, икесе бер авыздан кырт кисеп, кирпечләрне иске чиләкләргә тиетә башладылар. Гөлмәрьям бакчага чыгып китте. Биредә ул түтәлдән әкрен генә шүп утый-утый балачак хатирәләренә чумды. Колакка чаш-чыш, шарт-шорт иткән тавышлар килүдән кечкенә Гөлмәрьям уянып китте. Күзләрен ачса, сәкегә каршы олы мичтә шартлап утыннар яна икән. Әнисе кечкенә таба белән сызык эретергә куйган икән. Берсе шартласа, икенчесе чыжлый. Мичнең икенче бер почмагында, кечерәк бер чуенда бәрәңге дә кайный. Гөлмәрьям тәрәзә ягына борылып карады. Караңгы әле. Тәрәзә пиялалары яктыра башлауның билгесе булган күкле-яшелле төскә дә керә башламаган. Гөлмәрьям янында апасы Рәмзия песи кебек кенә шыпын гына йоклап ята. Аңа рәхәт. Аның йокысы мичнең шарт-шорт януы түгел, башка зуррак шартлау булса да ачылмас кебек иде. Йокының тәмен шулай кечкенәдән билде ул. Зуррак үскәч тә, юрганын тартып алып уятканда да, ялт итеп тагын ябыныр да, янәдән мышнавында булыр иде. Тәрәзәдән мич ягына борылгач, Гөлмәрьям мич кырыенда авызын мич эченәрәк янтайтып куйган таныр чиләкне дә авайлады. Кара көздә терлекләр суйгач, әнисе үпкә бавыр ишәгеләрне чистартып, юып, пешереп, турап, баса-баса шушы чиләккә тутырып куя. Җае чыккан саен өске өлешен мич алдында эретеп, кырып ала да сумса пешерә. Баш әйләндергеч тәмле исләр чыга өйгә сумса пешергәндә. Мәктәпне укып бетереп Казанга укырга килгәч тә, Гөлмәрьям колхоз базарында йөргәндә «Пирожки с ливером» дип, Марҗанның, татарның да шулай урысчалап кычкырып саткан нәрсәнең эчәге үпкә бавырдан пешерелгән сумса булырга тиешлеген аңлап, шул пирожки дигән нәрсәләрен алып, ашап та карый иде. Шуннан да кайбер чакта пирожкидан тәмле хуш ис килгән кебек тә була. Күп очракта көйгән тәмсез май тәме генә кала авызда. Студентның тиен акчасына гына алынган булса да, ашап булмагач, нишләсен? Базар эчендәге халыкны йөреп, берәр чүп савыты эзләп тапкач, сумсаны бисмилла әйтеп, әкрен генә шунда куя. Азык әйберсен ташласагыз да, бисмилла әйтегез. Кош-корт ашаса, хәердән була ул, дия иде Гөлмәрьямның әнисе. Менә бүген дә сызыклы бәрәңге ашагач, әле өстәп сумса да була димәк ки. Шулай тәмле уйларга бирелеп мичкә карап ятканда, сорылып кына ишек ачылды да, бер кулына буш юнтык су чиләге тоткан, икенче кулына кычаклап утын күтәргән, озын бишмәтен кигән әнисе килеп керде. Чиләкне әкрен генә аралыкка куйгач, идәнгә мич авызы турысына берәм-берәм генә утыннарын бушата башлады. Шул эшләре беткәч кенә уянган кече кызы ягына борылып, шыпыртын гына «Уяндыңмы, таң сандугачы?» диде дә, чәбәкләгән сыман итеп Гөлмәрьямнең ян юрганын төзәтте. «Әни, сумса пешерәсеңме ни бүген?» «Пешерергә дип алып кердем инде дә өлгерсәм,
Абыяң белән урманга барасы бүген, сыерны савасы, сыерны җигәсе. Гөлмәрьямнең абыйсы зур якта йоклый. Әнисе аны жәлләп, соңгы чиккә хәтле уятмый да, аннан аның да юрганын алып ташлый башлый. Шуннан соң тормый ни хәл итәсең инде. Хәзерге башы белән уйлый Гөлмәрьям. Абыйсы ул чакта 5-ме, 6-мы сыйныфта укып йөргән икән. 7-не бетергәч, ул хат ташучы булып эшли башлады. Кечкенә чуенда пешкән бәрәңгене караңгылы яктылы вакытта ук ашый иде дә, иртә таңнан эшкә китеп бара иде. Почтаны ул ерактан, район үзәгеннән үк барып ала иде шул. Абысының юлда йөргәндә күргән маҗаралары, тоңулары, бүрегә очраулары. Булары аерым бер озын хикаят булыр иде. Әлегә Гөлмәрьямнең уйлары мич хакында. Әнисе мичне гел карап, хәсиятләп тора иде. Һәр көнне диярлек мичнең барлык култыксаларын, уентыкларын, алдагы кашагасын сыпырып сөрткәли. Шулай инде, чүптәләгә, тегесе бусы да. Мич бөтен тормышны җылытып, җан биреп торучы бит. Әнисе мич башыннан алып, мичнең кул бите хәтле уентыкларына кадәр әллә нинди капчыклар, төенчекләр тезеп тутыра. Нәрсә генә юк аларда. Суырылмаган сулыдан алып, сап-сары гәрәбә кебек карт эремчеккә хәтле шул мич башында кибә. Җылына, өлгереп җитә, хәзергечә әйтсәк, кондициягә җитә. Намаздан кала мичне хәсиятләү әнисенең иң мөһим эше булгандыр мөгаен. Сыер сау, бәрәңге утырту алу, печән чабу, калган терлек туарны карау, көтү ку, каршы алу, утын әзерләү һәм башкалар. Буларын әнисе гадәти эш рәтенә кертә. Менә бер вакытна Гөлмәрьямнең әнисе мичне агартырга әзерләнә башлый. Агартыр алдыннан башта мичне ныклап һәм озак итеп юа. Җылы мич бик тиз кибеп җитә, гөлтерәп аппак төскә керә. Берәр кеше агарды ишинде, ярый әле бу дияр иде бәлки. Дөнья булгач андый кешеләр дә була. Ләкин юу, мич агарту эшенең беренче өлеше генә әле. Мич кибә тора. Гөлмәрьям әнисе исә чыланга чыгып китә дә, әллә кайсы бер кыршаулы кисмәк төбеннән акбурга буялган тиенчекне табып алып керә, мич башына киптерергә куя. Тиенчек шунда берәр көн кибеп ята. Тиенчектәге акбур кипкәннән соң әнисе аны янәдән алып тышка чыгып китә. Ишек алдыннан дың иткән тавышлар ишетелә башлый. Бу Гөлмәрьямнең әнисе лапас астында киледә акбур тия дигән сүз була. Аннан соң акбурны алып кергән кебек махсус иске җилпучка салып алып керә дә, шулай ук елга 1-2 мәртәбә генә кирәге чыкса да, ыргытылмыйча асраган иске иләктән иле башлый. Иләп бетергәч, акбур онын алдан әзерләп куелган сөтле суга салып болгата башлый. Әйе, сөтле суга. Сөте ни кадәр күбрәк төшкән булса, шул кадәрле әйбәтрәк. Мичкә арка сөяп утырганда да, тыштан суыктан кирип, 2 кулны җәеп, мичкә терәп җылытканда да буялмый. Мич ак пыяла кебек ялтырап тора. Әй, ул мичтән күргән игелекләр, әйтеп дә, сөйләп дә бетерерлек түгел инде аны. Гөлмәрьямнең зиһенендә әллә ни хәтле истәлекләр саклана. Мич башына тутырып, кишәнгесеннән кыелсын дип калын иттереп җәйгән һәм үзенә бер төрле хуш хис чыгарып торган урман чикләвен әйтәсеңме? Ходай биргән байлык бит. Кояшта киптерсәң, чикләвек кишәнгесенә чытырдап ябыша, начар төшә. Ә мич башында алай түгел. Үзеннән үзе лапылдап кыела башлый. Капшап әйләндергәләсәң, барысы да кишәнге оясыннан чыгып бетә.
Гөлмәрьям әнисеннән дә күбрәк шикләвек җыючы булды микән авылда. Арыш капчыгы белән тутырып алып кайта иде бит. Менә хәзер уйлап карый да Гөлмәрьям, һич тә аңлый да, аңлата да алмый. Шундый капчыкны 10-15 чакрым җирдән ничек итеп җилкәгә күтәреп кайтмак кирәк? Әле патша заманнарында ук урман аланнарына китертеп утыртылган башка халыкның кечкенә генә авыллары бар алар ягында. Шулар хатын-кызның, бала-чаганың шикләвеген талап кала икән. Андый авылларны янда калдырып, бик тә әйләнгеч юллардан үтәргә туры килә. Хәлең зәрләнгән җәнлектән бер дә артык түгел. Җәнлек 4 аягында чабып котыла да ала. Капчык күтәреп йөгергән хатын-кыз 3-4 адымнан сөрлегә дә егыла. Балалары хакына нинди генә хәлләрдә калмаган инде Гөлмәрьямнең әнисе. Ул елларда витамин фәлән дип сөйләшүләр булмаса да, шикләвек менә дигән минераль матдәләрнең, витаминнарның, әллә нинди кыйммәтле майларның ыясы булган икән шул. Соңыннан Каюм Насыйриның Әбүгалисина исемле маҗаралы китабында Әбүгалисина һәм әнисе Әбелхарисның тиелгән шикләвек төше белән май катнашмасыннан ясалган шарчыкларны күп итеп әзерләп, тау мәгарәсендәге китапханәдә белем алыр өчен 1 елга бикләнеп калулары турында укыган иде Гөлмәрьям. Шикләвекнең тәмен һәм туклыклылыгын белгән Гөлмәрьям бу хәлгә һич шикләнмичә ышанган иде. Мич башында шикләвек кенә түгел, бала-чаганың лышкылдаган борны да кибә. Корх итеп торган тамаклар киресенчә йомшара, майлаган кебек була. Бер нәрсә тырнамый да, авыртармый да. Моның өчен Гөлмәрьямнең әнисе сатырга куйган катык чүлмәген күтәргән кебек, апасы белән икесен берәм-берәм 2 куллап күтәрә дә мич башына утырта. 1-2 сәгатьсез төшерми. Гөлмәрьям белән Рәмзия апасы тагын бер очракта ирекле, мәҗбүри мич башына эләгәләр. Бу әниләре идән юганда шулай була. Аяк астында чуалып йөрмәсеннәр әле, корыда утырсыннар дип. Идәннәр юылып бетә, нарат идәннәрдән тәмле ис күтәрелеп, мич башына кадәр үк менеп җитә. Шул исне идәнгә якынрак килеп иснесе, йөгереп уйныйсы килә. Гөлмәрьям белән апасына иде әллә нинди яңалыклар булып беткән кебек тоела башлый. Бик тә шуларны төшеп беләсе килә. Аннан инде идән дә әллә качан кибеп бетте ич. Уйнарга ярый да ярый инде. Шунда алар апасы белән бер нәрсә уйлап табалар. Авызларыннан төкрек алып, маңгайларын, битләрен юешлиләр. Һәм кичерәк буларак Гөлмәрьям шыңшый башлый. Эссе, тирләдек, төшәбез, әни. Әнисе әллә чынлап ышана, әллә ышанган сыман итеп, кая, әле мичкә ягып кына җибәрдемле, пешерә дә башладым икән соң дип, мич башын кабашлый. Аны моны әйтмичә генә кызларын берәм күтәреп төшерә дә тагын үз эшләренә чума. Мичтән күмер алып, учак астын тергезә, казанда терлекләргә су җылыта, аны тагын чиләкләргә сусып ала да, тоз сибеп, ишек алдына чыгып китә. Хәзерге акылы белән аңлый Гөлмәрьям. Шул тормыш мәшәкатьләре, әтиләренең сугыштан кайтмау кайгысыннан әниләренә аяктан ягылырга ирек бирмәгән икән. Ниһаять, тәмам түземнәре беткән кызларын әниләре кичке ашка чакыра. Тәмле кабак буткасы шуеннан кыштыбакка бушатыла. Нәкъ шул чагында Вахис абыйлар да кайтып керә. Күрәсең, әниләре ишек алдында йөргәндә аның кайтып килүен күргән була. Абыйлары зур кеше сыман хәл-әхвәлләр сөйли башлый. Имеш, совхозга яңа әйбәт директор куеласы. Әниләре моңа каршы:
Әй улым, пычак ничек кенә үткен булмасын, үз сабын үзе юынмый ул ди. Вәгыйз абыйсы бер сүз әйтми. Гөлмәрйәм исә пычак үзен юна алмый микәнни, юнып карарга кирәк дип уйлап утыра. Ә менә апасының андай сүзгә бер дә исе китми мөгаен. Апасы ул чакта күбрәк көзгегә карап, шәчен шымартып та, кабартып та, тарау кебек эшләрне хуп күрә. Беренче сыйныфта көз буе, кыш буе укып йөри бит инде. Ашап-эчеп алгач, Гөлмәрйәмнең әнисе мичнең бөтен күмерен кисәү белән тартып учак астына китерә дә, Морҗаның юшкәләрен шытыр-шытыр китереп яба. Мич каршында өстәге бауда эленеп торган тастымаллар, алъяпкыч кебек әйберләр мич авызыннан чыккан җылыдан җилфер-җилфер селкенә башлыйлар. Гөлмәрйәмгә алар җил тегермәне канатлары кебек бөтенләй зыр-зыр әйләнеп китәрләр төсле тоела. Ләкин шул арада әнисе чыланнан калай савытларга салып карабыдай, бодай, хәтта көнбагыш ише нәрсәләр алып кереп, аларны мич эченә шудырып җибәрә һәм мич авызын ябып та куя. Бераз торгач, мич авызын ача ул ачуын, әмма ул чакта тегермән канатын әйләндерерлек җылы җил чыкмый инде. Икенче көнне исә лапас астыннан тагын да дың иткән тавышлар ишетелә. Әнисе ярма тия. Гөлмәрйәмнең күз алдында менә мондый күренештә тора. Әзерләп куйган чиләктән әнисе кечкенә савытка ак бурлы сыекчаны бүлеп ала да, мунчалап пумала белән мичне агарта. Үзе җырлый. Алъяпкычың, алсу, алсуга мандың мәллә, җырлыйсың, яман сулыйсың, ярыңдын калдың мәллә. Бу көй бүгенгә хәтле Гөлмәрйәмнең колагында тора. Үзе дә җырлый. Үзәк өзгеч моңлы көй. Кайтмады шул аларның әтиләре сугыштан. Әниләре аларга әйтә иде: "И балалар, Худайдан теләмисез ахры, әтиегез кайтсын" дип. Телиләр дә бит. Нишләптер кайтмый шул әтиләре. Сугыш та беткән инде бетүен. Шибәр әниләре, шәчен икләп үргән әниләре җырлый мич агарта. Агартып бетерә дә мичкә ягып җибәрә, аннан идән юарга керешә. Шул мич белән бәйләнгән бераз күңелсезрәк вакыйгада хәтерендә Гөлмәрйәмнең. Җәй көне печән өсте. Гөлмәрйәмнең әнисе болынга печәнгә чыгып китәр алдыннан зур чүлмәккә катык йотырга дип кайнаган сөт салды һәм мич башына куйды. Шул зур чүлмәктән чак кына калкып торган бәләкәй кызына, миңа: "Кызым Гөлмәрйәм, катыкның ыйганын караштырып тор. Ыйгач, алып чыламга чыгарырсың. Караны, сары суга китмәсен" диде. Базга төшерерсең димәде инде. Төшерә алмас дип курыккандыр. Катыкны карап, күзәткәләп торды Гөлмәрйәм. Хәер, катыкны түгел, катык булып йосын өчен йотқы салынган җылы сөтне күзәткәләп торды. Менә бер вакыт чүлмәктәге сөт ап-ак пыяла сыман бер хәлгә килде. Димәк, катык йыды дигән сүз. Шул мизгелне ычкындырып озаграк тотсаң, салкынча урынга куймасаң, катык җепши, йомшара башлый. Өстенә артканнан-арта барган сары төстәге әче су җыела. Мич башы турысына Гөлмәрйәм урындык китереп куйды. Шул урындыкка басып, катык чүлмәген күтәрде. Күтәрүен. Әмма тотып кала алмады. Чүлмәк кулдан ычкынып, ларк итеп аралыкка барып төште. Аралык җылы сыек катык, чүлмәк ватыклары белән тулды. Гөлмәрйәм кычкырып елый-елый җыештырды да
шүлмәкне вату кайгысыннан, куркудан чырмага менеп китте. Андагы кибәргә әлгән өр-яңа кайын себеркләре арасына качты. Хәтерләми, басып торганмы уланда, утырганмы? Нәрсә дип әйтер әнисенә, нәрсә әйтер? Былай да көн кичкә авышкан иде. Мышкылды йылый-йылый, тын җитте. Шыгырдап капка ачылды. Шыгырдап ишек алдына олау кирде. Гөлмәрьямне әле бер кем дә эзләми, йоклый дип уйлыйлардыр инде. Менә әнисе, Вагыйз абыйсы, апасы Рәмзия өйгә кирде. Шуннан соң гына шау-шу купты. Эзләү башланды. Еллар үткәч, уйлап-уйлап, хәтерләп караганы булды Гөлмәрьямнең. Әнисе ничек итеп аны чормадан эзлесе булгандыр, белми. Әллә шунда алданрак та берәр качканы булган микән? Әллә мышык-мышык елаганын ишеткәнме? Югыйсә, авыл җирендә качар өчен ишек алдында да урыннар байтак бит. Гөлмәрьямне әнисе чормадан «Эй балам, эй бәбкәм» дип килеп, җайлап кына алып төште. Күрәсең, котлары чыгып курыкканнар, өстәвенә аяктан ягылырлык булып арганнар да. Шуп өстенә чүмәлә ясаган шул Гөлмәрьям ул чагында. Менә син хәзер аңлап кара, ни өчен Гөлмәрьям әнисеннән шул кадәр курка торган булды икән. Бер кайчан сукмады. Кыйнау турында әйтеп тә булмый. Менә шулай таңлата белгәннәр элек балачаганы. Кура җиләге, карлыган куаклары кырыендагы түтәл янында Гөлмәрьям тирәсендә бер бал корты чәбәләнә башлады. Һәм аны хатирәләрдән, уйлардан бүлде. Бал кортының чагуы түгел, чакса дигән уй шүрләтә Гөлмәрьямне. Шуңа күрә ул әкрен генә артка таба чигенеп, бакчадан чыгып, өйгә кирип китте. Гөлмәрьямне бал корты чакмый калган иде, ә менә абыйсын нинди чебен тешләгәндер, мичне элеккечә салык дигән сүзгә шактый көйсезләнеп җавап бирде. Аптырат мәле монда. Абысының кызы Әлфия дә, апа дөрес әйтә, әбидән калган, урыны да уңайлы, йөрергә дә иркен иде дип өстәгән иде. Бу сүзләрне аңласа аңламаса да, 5 яшьлек Зөфәр дә, әби мисе тәмле, бала тәмле кыймак пешерә иде дип тә әйтмәкче булгандыр бәлки. Әмма шул чак абыйсы бу парламентарийларны бер юлы сүздән бүлде. Нәрсә бака кебек бакылдашасыз барыгызда, Әйтерсең, күп милләтле дәүләтнең нигезен салам. Бездән сорамыйлар әле, туйган буш сүздән. Аңлашыла, абыйсы бик арган. Аның теңкәсенә юкка тияләр икән. Каян килеп, әниләре заманындагы мич булсын инде ди хәзер. Бер аккан суга 2 мәртәбә кирип кара. Үзек-үзек сүзләр иткәләп кенә чәй эчтеләр. Бал беләнме? Сөт салыйммы? Помидорлар пешә инде. Кыярны күптән ашыйбыз. Чәйдән соң кечкенә Зөфәрне ияртеп, Гөлмәрьям бала чактагыча йөгерә-йөгерә көтүдән терлекләрне каршыларга чыгып китте.
Сіз Бикә Рәхимованың «Әткәй миче» дигән хикәясен тыңладыгыз. Ул Татарстанның халык артисты Зөһрә Шакирҗан башкаруында яңгырады.